Аннары Раббы Мусага әйтте, Мисырга кайткач, Минем кодрәтем белән тудырылган барлык могҗизаларны фиргавен алдында күрсәтергә онытма. Ә Мин аның йөрәгенә кирелек салырмын, һәм халыкка ул китәргә рөхсәт итмәс. Муса белән Һарун, фиргавен янына барып, менә нәрсә диделәр, Исраилнең Раббы Алласы сиңа, Минем хөрмәткә бәйрәм ясасыннар өчен, халкыма чүлгә чыгарга рөхсәт ит, дип әйтә. Фиргавен исә, Кем соң ул Раббы? Нишләп әле мин аны тыңларга һәм исраилиләрне җибәрергә тиеш? Мин Раббыны белмим һәм исраилиләргә китәргә рөхсәт итмим, диде. Гыйбриләр Алласы безгә күренде, дип җавап бирде Һарун белән Муса, Зинһар, Раббы Аллабызга корбан китерү өчен, безгә өч көнлек сәфәргә чүлгә чыгарга рөхсәт ит. Әгәр моны эшләмибез икән, ул безне үтерер. Без я берәр авырудан үләрбез, я кылычтан һәлак булырбыз. Ә Мисыр патшасы, Муса, Һарун, ни өчен халыкка эшләргә комачаулыйсыз? Барыгыз, эшләгез! диде. Исраилиләр өстеннән күзәтчелек итүче назыйрларга һәм җитәкчеләргә фиргавен шул көнне үк әмер бирде, Күбрәк эшләргә мәҗбүр итегез. Ул чагында алар эшләрләр һәм ялган сүзләрне тыңламаслар. Муса кабат Раббыга мөрәҗәгать итте, Я Хуҗа-хакимем, нигә син үз халкыңны шундый бәлагә дучар кылдың? Нәрсәгә дип мине бирегә җибәрдең? Мин, фиргавенгә барып, аңа синең исемеңнән сөйләп бирдем, һәм ул шул вакыттан бирле халыкны җәберли башлады. Син бит халыкка ярдәм итү өчен бернәрсә дә эшләмәдең. Шуннан соң Раббы Мусага әйтте, Фиргавен белән нәрсә эшләвемне син менә хәзер күрерсең. Мин аңа каршы үземнең кодрәтемне юнәлтермен, һәм ул минем халкыма китәргә рөхсәт итәчәк. Хәтта үзе үк аларны куып җибәрәчәк, чөнки мин аңа үземнең кодрәтемне кулланырмын. Мисырлылар кол иткән Исраил халкының ыңгырашуын ишетеп, мин килешүемне искә төшердем. Мин фиргавенне киреләндерермен, ә соңыннан Мисырда бик күп могҗизалар тудырырмын. Ләкин фиргавен ул чагында да тыңларга теләмәс. Шуннан соң мин, үземнең кодрәтем белән мисырлылар өстенә куркыныч җәзалар җибәреп, үз гаскәремне, халкым Исраилне Мисыр җиреннән алып чыгармын. Мисыр өстенә авыр кулымны сузып, Үз халкымны шуннан алып чыкканда, мисырлылар минем Раббы булуымны белерләр. Аннары Раббы Мусага әйтте, Мин фиргавенгә һәм Мисырга янә бер афәт җибәрәчәкмен. Шуннан соң ул сезгә китәргә рөхсәт итәр, хәтта сезне үзе куып җибәрер. Бөтен Исраил җәмәгатьчелегенә әйтегез, бу айның унынчы көнендә һәр ир кеше үз гаиләсе өчен бер бәрән алсын, һәр гаиләдә бер бәрән булсын. Һәммәсе терлекнең канын корбан ите ашалачак йортның ишек яңакларына вә ишек өстендәге аркылы брыска сыларга тиеш. Шул ук төнне Бәрәнне ут өстендә кыздырып, аның итен төче икмәк һәм ачы үләннәр белән бергә ашасыннар. Бу итне ашаганда киенгән булыгыз, япанчагызның чабуларын билбавыгызга кыстырып аякларыгызга киегез, кулыгызга юл таягы алыгыз һәм тиз-тиз ашагыз, чөнки бу, Раббы хөрмәтенә үткәрелә торган Котылу бәйрәменең ашы. Шул төнне мин Мисыр җире буйлап узачакмын һәм беренче булып туган һәр ир-атны вә иркәк терлекне үтерәчәкмен. Мисырның барча илаһларын хөкемгә тартачакмын. Мин, Раббымын. Ә йортларыгызга сыланган кан, билге ул. Канны күрүгә, Мин сезнең йортларыгызны читләтеп үтәчәкмен. Мин Мисыр җирен тар-мар иткәндә, сезгә бу куркыныч афәтнең берсе дә янамас. Төн уртасында Раббы Мисыр җирендә беренче булып туганнарның барысын да, тәхеттәге фиргавеннең беренче углыннан башлап, зиндандагы тоткынның беренче углына кадәр үтерде. Беренче булып туган барлык иркәк терлек тә үтерелде. Ул төнне Фиргавен һәм аның хезмәтчеләре уяу иделәр. Бөтен Мисыр җирендә кычкырып елаган тавышлар ишетелеп торды, чөнки һәр йортта кем дә булса үлгән иде. Шул төнне Фиргавен Муса белән Һарунны чакырып алды да әйтте, Үзегез дә, исраилиләр дә минем халкымнан аерылып китегез. Сораганыгызча, Раббыгызга барып табыныгыз. Сез сораганча булсын. Үзегез белән вак һәм эре терлегегезне алыгыз да китегез. Ә миңа хәер-фатихагызны бирегез.